Бисмиллаһир рахманир рахим. Әлхәмдүлиллаһи раббил Дин, милләтебез һәм инде, әлбәттә, аңа кагылган төрле чаралар, аларның берсе ураза. Без ураза аен кичерәбез. Аның соңгы көненә җиттек. Хәзер бәйрәм. Шушы зур бәйрәм белән мин үзебезнең милләтебезне чын күңелемнән тәбриклим һәм киләчәктә дә шушы рәвештә динебезгә, милләтебезгә турылыклы яшәүне телим. Ул ураза гаете белән шулай ук мин үзебезнең мөселман туганнарыбызны һәм шушы мөселманлыкка инде уңай караган һәрбер кешене шулай ук тәбрик итәм һәм изге шушы көннәрдә барсына да уңышлар, сәламәтлек телим. Озак яшәгез. Кадерле дин кардәшләр, газиз мөселманнар, сезне Штаб Татар исеменнән изге Ураза аен тәмамлану белән котлыйбыз. Тоткан уразаларыбыз, кылган намазларыбыз, укылган догаларыбыз кабул булсын. Рамазан аенда Штаб Татар бик күп изге эшләр эшләде. Сезнең ярдәмегез белән без күп балалар гаиләгә, пенсионерларга һәм инвалидларга булыштык. Продуктлар алып бардык, бүләкләр һәм газетлар бирдек. Волонтерларыбызга һәм финанс ярдәмчеләргә бик зур рәхмәт. Сезнең изге эшләрегезне Аллаһ Тәгалә кабул итсен. Дуслар, тагын бер тапкыр сезне Ураза гаете белән тәбрик итәбез. Бәйрәмнәребез мөбарәк булсын!